Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алга таба кайбер темалар турында. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре профилактик рейдларын дәвам итә. Бу юлы нинди учреждениялар тикшерелә? Чит телләрне җырлар һәм уеннар аша өйрәнү. Олина Мәҗитова немец телен гадәти булмаган методлар белән өйрәтә. Татарстанда яшәүче тагын 94 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Чаллыда коронавирусның 11 яңа очрагы теркәлде. Бу соңгы тәүлек эчендәге мәгълүматларны Республика оператив штабы хәбәр итте. Шулай итеп, 17 декабрьгә Татарстан буенча барлыгы 11878 авыру очрагы теркәлгән. Аларның 10416-сы терелгән, 76-сы узган тәүлектә. Киләсе мәгълүмат дин кардәшләребез игътибарына. 2021 елда изге Рамазан ае сишәмбе 13 апрельдә башланачак һәм ул 30 көн дәвам итәчәк. Димәк, ураза гаите пәнҗешәмбе 13 май көненә туры киләчәк. Мөселманнарның тагын бер улуг бәйрәме Корбан бәйрәме сишәмбе 20 июльдә билгеләп үтеләчәк. Бу хакта Татарстан Республикасы мөселманнары диния нәзәрәтендә хәбәр иттеләр. Бу ике бәйрәмдә Татарстан Республикасында ял көне итеп билгеләнәчәк. Бу көннәрдә Башкортстанда фаҗига булып узды. Ишбулдин авылында пенсионерлар яшәгән мәрхәмәтлек йорты янды. Нәтиҗәдә өлкәннәр йортында 11 кеше һәлак булды. Әлеге фаҗиганың сәбәпләре ачыклана. Башкортстандагы хәлдән соң Татарстанда мондый учрежденияларда янгын куркынычсызлыгын тикшерәчәкләр. Шул ук вакытта Чаллыда гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләренең профилактик рейдлары дәвам итә. Тулырак алдагы сюжетта. Электрообогревателем пользуетесь? Пользуемся. Рядом вещи расположены? Ничего нет такого. Электрообогреватели. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре торак 2020 операциясе кысаларында профилактик рейд үткәрделәр. Алар чаллыларга җылыткычларны һәм электр плитәләрен дөрес куллану мөһимлеге турында сөйләделәр. Шулай ук янгын куркынычсызлыгы буенча белешмәлекләр тараттылар һәм янгын сүндерүчене ничек кулланырга кирәк икәнлеген аңлаттылар. Стряхнуть, после чего вы дергаете пломбу, чеку, нажимаете на сопло, рукоятку, да, и подаете огнетушащее вещество в очаг возгорания. Элеккеге тулай тораклар юкка гына янгын сүндерүчеләрнең айрым игътибары астында түгел. Чөнки мондый йортлар озын коридорлар һәм күп бүлмәләрдән тора. Яшәүчеләр еш кына янгын куркынычсызлыгы кагыйдәләрен үтәми. А куда девать их? Там нужные вещи, там не нужных вещей нету. Мы понимаем прекрасно, да. Вы преграждаете сейчас пути эвакуации, понимаете? Здравствуйте. Это здесь в случае пожара, да, вы сами, у вас будет, во-первых, будет паника. Когда пожар будет выкинуть? Это будет паника. Бирдә яшәүчеләр коридорлардан шкафларын алмасак, аларга 2000-нән 3000 сумга кадәр административ штраф яный. Рейд барышында башка хукук бузулар да ачыкланды. По ходу профилактического рейда был выявлен ряд замечаний, в частности, как загромождение путей эвакуации, отсутствие плафонов на электросветильниках. С данными жителями, кто допустил данные нарушения, проведены профилактические беседы. Также, скажем, были предупреждены, что при повторном прохождении, если данные нарушения останутся не устранены, то будут применены меры административного воздействия. 20 декабрьдән Татарстанда янгынга каршы махсус режим үз көченә керәчәк. 10 гыйнварга кадәр республикада торак йортлар һәм сәнәгать корылмалары янында пиротехника әйберләрен куллануы тыелу гамәлдә булачак. Лилия Гатина, Валерий Новожилова, Ленар Султанов, яңалыклар. Владимир Путин 7 көн эчендә азык-төлеккә бәяләр үсешен туктату өчен чаралар күрүне таләп иткән иде. Шушы көннән соң нәкъ бер атна узды. Бу көннәрдә Россия премьер-министры Михаил Мишустин азык-төлек базарындагы хәлне тотрыкландыру турында карарны имзалады. Мәсәлән, бодай, арыш, арпа һәм кукурузны чыгаруга тариф квоталары кертелде. Чаллылар бәяләрнең артуын сиздеме һәм сәүдә шелтәрләре җитәкчелеге нинди чаралар күрә? Бу хакта алдагы материалда. Шелтәрле кибетләрдә азык-төлек кәрҗиненә кергән продуктларга бәяләр бер ай элек арта башлады. Кайбер товарларның бәясе 2 тапкыр диярлек арткан дип билгеләп үтә кайбер сатып алучылар. Әмма хаклар үсүне сизмәгән кешеләр дә бар. Ой, если честно, я даже не заметила. Ну, очень значительно. Масло, например, подорожало на 90%. Основное это яйцо, масло растительное. Но хлеб вроде нет. Гарниры вроде тоже не очень.
А такие вот, как яйцо, масло, очень сильно. Практически на 100% подорожания. Сахар сильно подорожал? Ну, сахар процентов 20, не сильно. Һәм мондый хәл шилтәрдә кибетләрдә генә түгел, ә шәхси эшмәкәрләрнең кечкенә сәүдә нокталарында да күзәтелә. Аерым алганда аларда соңгы айда йомырка бәяләре кискен арткан. Хәтта сатучылар да моның нәрсә белән бәйле булуын аңлата алмый. То, что цены растут, у нас даже в том году вот таких цен не было, как в этом году. То есть вы сами удивлены? Сами удивлены, да. У нас меньше 80 рублей были по сравнению с тем годом, вот, и с этим годом очень дорого это, конечно. Кайбер сәүдә нокталары әйтик сөт продукциясына бәяләр артуны булдырмаска тырышалар. Арткан очракта да ул бик сизерлек түгел дип белдерделәр. Где-то дешевле становится, где-то чуть-чуть, там 50 копеек, ну как бы это, ничего такого даже в этом нет. Но оно вообще никак не ощущается, потому что вот уже на протяжении, там, допустим, нескольких месяцев цены на молочную продукцию вообще никак не изменились. Вот наши торговые точки вообще никак. Россия президенты Владимир Путин буйрыгы буенча беренче чиратта кирәкле азык-төлек товарларына бәяләр тотрыкланырга тиеш. Шуңа күрә якын арада аларга бәяләр артуы көтелми. Лилия Гатина, Константин Величко, Ленар Султанов, Яңалыклар. Чит телләрне җырлар һәм уеннар аша өйрәнү 15 ел инде Алинә Мәҗитова үзенең тормышын немец теленнән башка да күз алдына китерә алмый. Телне гадәти булмаган методлар белән өйрәнү серләрен безнең төшерү төркеме белеште. Немец телен кечкенә чактан ук яраттым һәм үз иттем дип сөйләде Алинә Мәҗитова. Телгә карата кызыксыну мәктәп елларында ук барлыкка килде. 8нче сыйныфта укыганда ук укытучы булачагым билгеле иде инде. Яшь укытучы сүзләренә караганда балалар белән эшләү авыр түгел, тиешле алым гына таба белергә кирәк. У меня есть такие ребята, которые просто во 2 классе под партой лежат. Я тоже к ним подхожу и сижу с ними под партой, мы там делаем задания. Мы стараемся строить диалоги именно для живого общения, а не просто для заучивания. Например, недавно мы изучали фрукты, овощи, и мы разыгрывали ролевую игру, где один продавец продуктов, а другой покупатель. То есть стараюсь я научить жизни больше, чем даже немецкому. Мәктәп җитәкчелеге сүзләренә караганда балалар немец теле дәресләренә бик теләп йөри. Немецкий язык, да, по сравнению с английским, он уступает в позициях, да. У нас детки специально идут на преподавателя, именно чтобы изучать язык с Алиной Решатовной. Ну, естественно, успеваемость, заинтересованность учителя, заинтересованность детей в итоге дают хорошую успеваемость детей. Алинәнең алдагы планнары башка телләрне дә өйрәнү. Аның сүзләренчә биргән белемнәр өчен рәхмәт сүзләре ишетүдән дә рәхәт нәрсә юк. Лилия Гатина, Диана Мулярова, Айдар Мусин, Яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Минеральная вода санатория Шифаласу Ижминводы – природный бальзам для реабилитации желудочно-кишечного тракта, эффективное очищение от токсинов и укрепление иммунитета. Будьте здоровы! Окунитесь в мир восточной сказки на грандиозной распродаже товаров из Индии «Сказочный Восток» с 11 по 20 декабря в Экспо Кама. 5 января. ДК КамАЗ. Новогодняя сказка. Волшебный ларец Деда Мороза. 54 34 45. 7 января. ДК КамАЗ. Елена Проклова, Евгений Сидихин, Антон и Елена Хабаровы в лирической комедии «Судьба в подарок».